Казанның 93-нче мәктәп укучылары икенче атна ресторанда ашый. Ремонттан соң мәктәп ашханәсе шулай үзгәргән. Элек монда 80 урын булса, хәзер 200-гә җиткән. Димәк, бер тәнәфестә балаларның ашап җитешмәве кичәге көн проблемасы. Ашаталар тәмле, монда бик матур, әйбәт, рәхәт. У нас была раньше деревянная столовая, а деревянные полы сейчас все супер, все нравится, красиво, ярко, светло. На последний стол, пожалуйста, отнеси. Быелдан менюда да үзгәрешләр бар. 45 сумга аш яки икенчегә бирелә торган ризык сайларга мөмкин. Родители подходят, интересуются. Әти-әниләр килеп баласы нәрсә ашау турында сораша. Шикәр диабеты белән авыручы балаларның әниләренә мин менюны фотога төшереп җибәрәм. Алар калорияларны исәпләп чыгарып, ярыймы, ярамыймы икәнне әйтә. Мәктәп ризыгын әти-әниләр дә авыз итеп карый алачак. 21 сентябрьдән алып 19 октябрьгә кадәр Казанның 10 мәктәбендә ачык ишекләр көне була. Кызыксынучан ата-аналар мәктәп ашханасына килеп ризыкларны кабып карап, үз бәясен бирә алачак. Балаларның туклану сыйфатын яхшырту турында бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә дә сөйләштеләр. Мәктәптә нәрсә ашауларын өйдә белеп торырга тиешләр ди мэр Илсур Метшин. Существующему регламенту родителям. Хәзерге регламент буенча ата-аналарны мәктәп ашханәләренә гел кертмәүләрен беләбез. Әти-әниләр комитеты әгъзалары яисә аеруча активларны ашханәгә кертүне оештырып, ашларны кабып карау мөмкинлеген тудырырга кирәк. Казан мәктәпләрендә аш-су осталары җитми. Әлегә тәэмин ителеш 92%. Шуның өчен 1 сентябрьдән хезмәт хакын күтәрәләр. Ашарга пешерүчеләрнең хезмәт хакы 25 меңгә җитә. Аларга социаль ипотека буенча фатир алу мөмкинлеге дә каралган. Киләсе елга да ашханәләрне яңартуны дәвам итәчәкләр. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы.